Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, Аллаһу. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Барча галәмнәрне юктан бар кылып, безләргә көн саен үзенең нигъмәтләрен бирүче Раббыбыз Аллаһка безнең күңелләребездән чыккан хәмәтсәләребез ирешсә иде. Вә һәм дә безнең өчен борчылган, безгә шул динне ирештергән, өйрәткән һәм ахирәттә дә безнең өчен борчылачак Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә безнең күңелләребездән чыккан салават шәрифләребез ирешсә иде. Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә: "Я әйюһәлләзина аману иттакуллаһа хакка тукатихи ва ла тамутунна илля ва антум муслимун." Аллаһ Тәгалә безләргә мөрәҗәгать итеп әйтә: "Я мөминнәр, я иман китерүчеләр" ди. Аллаһка чын күңел белән ышанып, аның әмерләренә буйсынып, аның тыйганнарыннан тыелып яшәгез. Вә һәм дә бу дөньядан киткәндә бары тик мусульман халәтендә генә китә күрегез ди. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә безне бу дөньяга барлыкка китерде гыйбадәт кылырга. Без бу дөньяда яшибез. Яшәүебезнең төп максаты ул да булса гыйбадәт кылу. Нәрсә соң ул гыйбадәт? Ул да булса Аллаһның ризалыгына һәм Аллаһ ярата торган эшләр яки сүзләр. Аллаһ Тәгалә аны яратса, без аның ризалыгына ирешсәк, шул вакытта без гыйбадәт кылган булабыз. Һәм әлбәттә, һәрберебез белә, гыйбадәт ул ике төрле була. Беренчесе фарыз, кайсысын һәрбер кеше, һәрбер мусульман үтәргә тиеш. Иң кимендә. Һәм без Аллаһның рәхмәте белән Рамазан аенда һәрберебез дияргә уразабызны тоттык. Ни өчен? Чөнки кеше мусульман булса, исән-сау булса, аның өстендә бурыч иде, ул да булса менә шул Рамазан аен да уразасын тотырга. Фарыз гамәл була. Һәм без Аллаһның рәхмәте белән аны тоттык. Раббыбыз кабуллардан кылсын. Раббыбыз үзе вәгъдә иткән җәннәтләргә керергә язса иде. Һәм шулай ук безнең өстебездә тора 5 вакыт намаз уку. Көн саен без Аллаһ Тәгалә каршында шул бурычыбызны үтибез. Һәм болар барысы да фарыз була. Һәм икенче төре ул да булса нәфел, сөннәт яки мөстәхәб дигән гыйбадәт. Алар нәрсә соң? Нигә кирәк соң алар? Болары барысы да, русча әйткәндә, дополнительно. Вот кеше, мәсәлән, машина сатып алганда, аның бит инде тәгәрмәче бар, кузовы бар, руле бар, әй бит, әмма ләкин ниндидер дупниклар дип атала. Теге тәрәзәсе ручка белән түгел, кнопкасына басып менсә, мәсәлән, яки тагын аның машинасында кожаный салон булса, алар барысы да нишли? Аның менә шул йөргәндәге машинасында рәхәт бирә. Һәм шулай ук нәфел сөннәт гыйбадәтләрнең дә бар үзенең фазыйләтләре. Иң беренчедән Без ни өчен нәфел сөннәт гамәлләрне кылабыз? Ул да булса Раббыбызның яратуына ирешергә. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, Әл-Имран сүрәсенең 31 аятендә: Кул ин кунтум тухиббун Аллаһ фаттабиуни юхиббукумуллаһу ва ягфир лакум зунубакум. Валлаһу гафурур рахим. Аллаһ Тәгалә Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә мөрәҗәгать итеп әйтә: "Я Мухаммад, ди, син минем колларыма әйт, ди, алар мине яратсалар, синең сөннәтен, синең сөннәтеңне үтәсеннәр, ди. Сөннәт гамәлләрне, нәфел гамәлләрне үтәсеннәр, ди. Һәм шул вакытта мин дә аларны яратырмын, ди. Шуның өчен иң беренче, иң мөһиме, ни өчен без нәфел сөннәт гамәлләрне кылабыз, ул да булса Аллаһның ризалыгына, Аллаһның яратуына ирешәбез. Бу дәрәҗә түгелме? Бу безнең өчен иң мөһим әйбер түгелме? Шуның өчен безнең өстебездә ул да булса менә шул нәфел гыйбадәтләрне кылу. Икенче фазыйләт булып тора, ул да булса без беләбез. Һәрберебез хаталы. Ничек пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм әйтте, "Куллу бани Адама хатта." Һәрбер Аллаһның колы, һәрбер адәм баласы ул хаталы. Һәм менә шул нәфел сөннәт гамәлләр сәбәпле без фарыз гамәлдә кылган хаталарыбызны, кимчелекләребезне төзәтәбез. Үзебезнең фарыз гамәлебезне тулыландырабыз, камилләштерәбез. Шуның өчен менә бу сөннәт нәфел гайбәтләребезне шулай ук үтәргә кирәк. Өченче фазыйләт булып тора, ул да булса менә шул Нәфел гыйбадәтләребез безне гөнаһлардан ерагайта. Ни өчен дигәндә, чөнки Пәйгамбәребез әйтте, гөнаһ кылмагыз ди. Аллаһтан куркыгыз ди. Әмма ләкин Гөнаһ кылсагыз, анардан соң, гөнаһтан соң хәерле гамәл кылыгыз ди. Һәм пәйгамбәребез белде, идеаль кеше юк. Һәрберебез хаталана, гөнаһын кыла. Әмма ләкин менә шул гөнаһны бетерер өчен без хәерле гамәл кылырга тиешбез. Шуның өчен өченчесе, менә шул нәфел гайбәтләребез безнең гөнаһларыбызны сөртә. Һәм дүртенчесе, ул да булса безнең халәтебезне күрсәтә. Ни өчен дигәндә, чөнки Аллаһ Тәгалә безгә ниндидер гамәл кушканнан соң, әмер иткәннән соң, без аны эшләп тә белмибез. Аллаһ Тәгалә безнең менә шул гамәлебезне кабул иттеме, юкмы? Белмибез. Әмма ләкин беләсе килә. Кемнең беләсе килми? Барыбызның да беләсе килә. Һәм кеше фарыз гамәлне үтәгәннән соң аның халәте үзгәрсә, яхшы якка, шул вакытта менә шул фарыз гамәле Аллаһ Тәгалә әмер иткән әйбер Ул күрсәтә кабул булганны. Әмма ләкин без гыйбадәтебезне үтәп, фарыбызны үтәп, аннары хәлебез үзгәрмәсә яки киресенчә ниндидер начар әйберләр эшли башласак, шул вакытта бу күрсәткеч була, безне гамәлебез кабул булмаганын. Шуның өчен Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Мән сама Рамадана" Кем дә кем Рамазан аенда ураза тотып, "Thumma atba'ahu siттан мин аш-Шәввал" аннары Шәввал аенда, Рамазаннан соң Шәввал ае килә. 6 көн тотса, кәнә касиямуд-дахр. Ул бер ел буена ураза тоткан әҗер савабын алыр ди. Күрәсезме? Пәйгамбәребез безне чакыра, өнди хәерле гамәлләр кылырга. Ни өчен? Чөнки беренчедән Рамазан аенда һәрберсе төрмәдә кебек уйлый. Менә хәзер Рамазан ае бетә дә, мин эшли башлыйм, ашый башлыйм, рәхәтләнеп чыгам дип уйлый. Теге бәйле бәйләгәннәр дә бу кешене, аннары Рамазан ае беткәннән соң җибәрәләр. Шулай дип күп кеше уйлый. Һәм уйлау гына түгел, карасак, Рамазан аенда альхамдулилла Аллаһның йортлары тулып торды. Аллаһның рәхмәте белән без аның китапларын да укыдык. Бергәләшеп ифтарлар үткәрдек. Ә Рамазан ае беткәннән соң кая без? Без Рамазан мусульманнары гына булырга тиеш түгел. Рамазабызны үткәргән кебек калган тормышыбызны да алып барырга кирәк. Әйе, кемнеңдер эшләре бар, әйе, ул хәзер. Кемнеңдер каядыр барып кайтасы бар, әйе. Әмма ләкин вакытыбыз буш булганда без Аллаһ йортына килмәсәк, мөмкинчелегебез булганда Коръәнне укымасак, Аллаһ Тәгалә каршында ничек җавап бирербез микән? Шуның өчен Аллаһ Тәгалә аның илчесе безне өндәде, чакырды. Фарыз гамәлләрдән соң хәерле нәфил сөннәт гамәлләрне кылыгыз диеп. Һәм менә бу Шәввәл аенда безнең өстебездә зур форсат, мөмкинчелек бар. Ул да булса бер еллык ураза тоткан әҗер савапны алырга. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Тәгалә үзенең киң рәхмәте белән безгә тели бары тик хәерлелек кенә. Ул безне чакыра, өнди. Кулланма ди. Әмма ләкин без ярар аннары дибез. Әле бит Шәввәл ае башланды гына. Әле минем 25 көн вакытым бар дибез. Ә карагыз әле. Рамазан аен көтеп алган гына идек. Күз йомганчы узып та китте бит. Шулай ук Шәүвәл ае да безнең гомеребез дә шулай узачак. Шуның өчен һәрбер гамәлебезне калдырмыйк аннарыга. Хәзер үтик. Безнең бабайларыбыз да шулай итте бит. Калган эшкә кар ява диделәр. Әйе, хәзер кар юк. Әмма ләкин мәгънәсе нәрсәдә? Аннарыга без аны калдырсак, Безнең дошманыбыз шайтан, ул безгә гел аннары дип торыр. Аннары вакыты килеп җиткәч, кемдер чирләргә мөмкин, кемнеңдер ниндидер эше килеп төшәргә мөмкин, сәфәргә барырга туры килә һәм шунда ул менә шул мөмкинчелекне куллана алмыйча югалта. Шуның өчен менә шул мөмкинчелекләрне кулланыйк. Һәм Шәүвәл ае белән бәйле, Шәүвәл уразасы белән бәйле берничә хөкем бар. Беренчедән, ул фарыз түгел. Ул сөннәт гамәл. Кеше аны эшләмәсә, гөнаһлы булмый. Ә эшләсә, ул бик зур дәрәҗәгә, әҗер савапка ирешә. Икенчедән, кемнеңдер сораулары булырга мөмкин. Менә Рамазан аенда мин чирләдем яки сәфәрдә булдым, 2-3 көнне калдырдым диеп. Нишләргә миңа? Иң беренче хадискә кайтабыз да күрәбез. Пәйгамбәребез әйтә, кем дә кем Рамазан аенда ураза тотты. Шуның өчен 30 көн булган булса, менә шул 30 көнне тутырырга кирәк. 2-ме, 3-ме көнебез калган булса, башта Рамазан уразасын тотып бетерергә. Аннары без Шәүвәл аенда тагын 6 көн тотабыз. Кемдер сорый, Шәүвәл уразасын рәттән тотыргамы? Яки бүген тоттым, тагын 3 көннән соң тоттым, шулай ярыймы дип сорыйлар. Әйе, Аллаһ Тәгалә ул үзенең бәндәләрен ярата. Ул безгә бары тик хәерлелек кенә тели һәм безгә җиңеләйтә. Шуның өчен кем ничек тота ала, шулай тотсын. Әмма ләкин тотсын. Соңга калмасын. Һәм Шәүвәл ае ул шулай 29 яки 30 көн генә. Артык түгел, 31 түгел. Кемдер, мәсәлән, сорарга мөмкин, менә 5 көнен тоттым. Ә тагын бер көнен генә Зүлкәгъдә аенда тотсам ярыймы? Юк, ярамый. Син Шәүвәл аенда тотырга тиеш. Шуның өчен аннарыга калдырмыйк. Һәрбер эшебезне үз вакытында эшләсәк, Аллаһ Тәгалә эшебезне җиңеләйтә. Аллаһ Тәгалә үзенең киң рәхмәте белән үзе вәгъдә иткән әҗер савапларын насыйп итә һәм безнең бу тормышыбызны җиңеләйтә. Чөнки Аллаһ Тәгалә аның колы нәрсәгә омтылса, шуны бирә. Тели икән ул хәерле гамәлләр эшләргә, әҗер саваплар кылырга, Аллаһ Тәгалә анарга шул юлны җиңеләйтә. Ә кеше гөнаһлы гамәлләр эшләргә эзләсә, омтылса, ул ансын да таба. Шуның өчен Раббыбыздан сорыйк. Я Раббым Аллаһ, минем кылган гамәлләремне кабуллардан кыл дип. Минем белеп белмичә кылган гөнаһ хаталарымны афу ит диеп. Вә һәм дә үзе вәгъдә иткән җәннәтләргә керт дип. Раббыбыз безнең кылган гамәлләребезне кабуллардан кылсын. Безнең белеп белмичә кылган гөнаһ хаталарыбызны афу итсен. Аның туры юлыннан барып, шайтан юлына кереп китмичә, мусульман халәтендә ла илаһа иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһ кәлимәсе әйтеп, аның хозурына кайтырга насыйп итсә иде. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, Аллаһу